İsmim Gülnazir apay. Менә исән сау булсам, шушы айда 68 яшь тула. Subhanallah. Велосипедта җилдерәсез генә. Я велосипедта инде мин мәктәптә укыганнан бирле инде мин башка авылга Кырлай мәктәбенә йөреп укыдык. Шунда велосипедта йөрдек. Хәзер аннан соң Симет башыннан Кишеткә эшкә йөрдем шушы велосипед белән. Шуннан соң кияүгә чыктым. Монда кышкарга шушы велосипед белән йөрдем шул вакытта да. Әлдә велосипедта йөрим бик уңай. Түгел. Җәү җирән шикәр түгел. Машинада йөргән күпнәк. Әле кая барып кайтып киләсез соң? Менә әле гышур сәләхәсе төшереп мендем мәчеткә. Инде әле авыл әле сүнеп бармый үзе, әле Аллага шөкер. Безнең авыллар күп әле 80 яшьлек, 82 яшьлекләр, хайран әле әбиләр. Менә әле бар, субханалла. Хәзер бит кеше озын гомерле, кыска гомерле түгел. Бигрәк тә велосипедта йөрсәң име, спорт белән шөгыльләнсәң. Ие шөгыльләнсәң. Миңа әйттеләр, велосипедка утыргачтан, велосипедта йөргән кешенең гомере 10 елга озыная икән дип. Дөрес булгандырмы, белмим. Дөрес булырмы, булып чыгармы, белмим әле.